Алар Совет zamanında Тукай белән янәшә телгә алынды һәрвакыт. Тукайның дусты, көрәштәше итеп телгә алынды. Андый безнең шәхесләребез онытылырга тиеш түгел. الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين Bizga dinimizga xizmat etib vaqtliqqa ko'chgan endi o'zingning aziz bandalaringdan bo'lgan Minhajiddin o'g'li Husayn qardoshimizning ruhlarini shod qilsang edi. Менә без бүген бер атаклы, күренекле шәхесебезне искә алырга җыендык. Җыендык булып килдек. Заманында без аны бик еш телгә ала идек. Сыр вакытында бигрәк тә. Аның инде Казанда бик зур урамы бар, беләсездер, проспект бар ие. Алар Совет zamanında Тукай белән янәшә телгә алынды һәрвакыт. Тукайның дусты, көрәштәше итеп телгә алынды. Һәм менә шушы сыр таркалган вакытта Hüseyin Yamaşov исеме дә күпмедер дәрәҗәдә күләгәдә калды. Zamanında 1971 елның декабрендә Hüseyin Yamaşov исемендәге премия булдырылган иде. Ул нәкъ 20 елдан соң ничектер шушы сыр таркалган вакытта ничектер онытылуга дучар ителде. Менә без инде журналистлар уйлана торгач үзебездә инде Hüseyin Yamaşовның bu исемен тергезергә иде, калкытырга иде. Һәм ул журналистларның, бер журналистларның атасы дип әйтик, рухы рәвешендә барды, рухи атасы буларак. Без аны онытмаска тиешбез дигән нәтиҗәгә килдек. Март ае вакытында һәм менә шушы вакытларда матбугат көне алдыннан шулай бер килеп китсәк, ул үзебезгә дә башка журналистлар рухына да дуга кылдыру бер саваплы бер гамәл булыр дип уйлыйбыз. Әле без моның белән тукталмабыз. Алла бирсә, быел да, киләсе елдан да үме итеп дәвам итәрбез. Монда безнең бик күп журналистларыбыз ята.